progress of the enemy wolves of Hitler into Soviet territory. It culminates in actually in the late 1970s in the Mahad, the Imam Al Bukhari Islamic Institute, conducting secret negotiations with the Saudi government on behalf of the Soviet state, which really is an illustration of just how much the Communist Party ended up investing in these madrasas as foreign propaganda. I confess that I've been slightly suspicious of this idea, just because it is enshrined in sort of the native hagiography of the leaders of Saddam and other organizations and their successors. And what I wanted to know, at least, was, is there proof that these appeals actually existed? Иде күрсәтергә, ничек татар сөйләшү урында җитешчелекне аңларга була, нәрсә ул һәм ничек бу концептны җимерелгә була, аны күрсәтеп, төрле якларны, төрле мәшәкатьләрне бу концепциядә һәм ничек бер кеше бер җитешчелек мәктәптә укып, театрларда катнашып, рус телен театрларга укытып, гарәп хәрефләр белән язылган иске китапларны җыеп, шул ук вакытта востоковедлар, галимнәр тарафыннан язылган китапларны укып, яңа бер фикер тудыра татар мирасы турында, татар тарихы турында. Менә бу күп кырлы шәхес турында мин бер чыгыш ясадым. Ideas about the Soviet society and about the role of Muslims in Soviet Union, their diaries and their. It's been supported. Җәдитчеләрне бик күп тәнкыйтьләгәннәр, чөнки аларны иң борчый торган нәрсәләрнең берсе инде яшьләрнең диннән ераклашу булган, дини гыйбадәтләрен, намазларын, уразаларын үтәмәү турында борчыганнар, гомумән җәмгыятьнең мораль облигын начарая бару турында уйлаганнар. Шуңа күрә инде алар гомумән бу борчуларны искә алганда инде алар шуңа күрә кайбер җәдитче карашларга каршы чыкканнар.